Заман без журналистлардан һәр даим үз өстендә эшләүне сорый. Укырга бер кайчанда соң түгел. Татмедиа мәктәбе бер ел инде мия тармак хезмәткәрләренең квалификациясын арттыра, өзексез белем бирә. Без Зәиф уклары газетасы коллективы Татар медиа мәктәбенең кышкы курсларына да теләп кушылдык. Һәм бер ай инде укучылар ясылыгына төшеп, эш урыныбызда онлайн форматта укыйбыз. Тәҗрибә күрсәткәнчә, тормыш моны раслый. Кеше гомер буе укырга тиеш. Һәм бу чынлап та шулай, без моны яхшы беләбез. Нинди генә эштә булсаң да, кая гына эшләсәң дә, кеше һәрвакыт укый. Әйтик, башка урыннарда ул элегрәк бу форма бар иде. Квалификацияны үстерү курслары безнең Татмедиа мәктәбе дип атады, онлайн режимда без укыйбыз. Гамәви мәгълүмат чаралары көн сайын электрон текст, аудио һәм видео форматларында контент җитештерә. Без әлеге курсларда газета сайтлары, социаль челтәрләренә язу осталыгын чарлыйбыз. Бу уңайдан биремнәр үтибез. Социаль челтәрләр бүгенге көндә укучы, тамашачы белән аралашу өчен мөһим инструмент булып тора. Социаль челтәрләр аша без җәмәгатьчелек белән эшлибез. Аралашу күп кырлы, чөнки масса мәгълүмат чаралары социаль челтәрдә кеше белән аралашып кына калмый, аңа тәэсир итә, аның фикерләвен, тормышын үзгәртергә мөмкин. Кышкы медиа мәктәптә безне журналистларны, веб-редакторларны, редакция хезмәткәрләрен нәкъ менә социаль челтәрләрдә эшләргә өйрәтәләр, кеше белән эшләргә өйрәтәләр. Кеше өчен кызыклы тема сайларга, баш исем текстлар язарга өйрәнәбез. Без социаль челтәргә кергән укучының 1 секунд эчендә игътибарын җәлеп итеп үзебез белән алып барырга тиеш. Һәм аңа җиткерәсе фикерне җиткерергә тиеш. Үз эшенең чын осталары булган остазлар безне нәкъ менә шуңа өйрәтәләр. Курс узыручылар безнең биремнәр үтәлешеннән канәгать. Мондый курслар җәендә оештырылачак. Рәзимә Кашапова, Юлия Казамарова, Зәй хәбәрләре.